Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Пенза шәһәренә юллыйбыз. 19 декабрь көнне үзенең 30 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Айса Илдар улы Бирюков каршылаган. Күркәм юбилее белән ихластан аны гаиләсе һәм Алиса апасы гаиләсе белән барча туганнары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1991 елның 19 декабрендә Саратов өлкәсе Дергачи бистәсендә Бирюковлар гаиләсе Илдар Махмут улы һәм Нуриса Гаяз кызының беренче көтеп алынган балалары булып, уллары Айса якты дөньяга аваз салды. Бала чагы аның күркәм табигать кочагында урнашкан Алтатинка елгасы буенда үтте. Өлкән абылары Илдар һәм Лекман Мирон абысы белән бергә балык тотарга йөрделәр. Хәтерендәдер, Борис бабасының аны велосипедта йөрергә өйрәткәнен, Клава әбисенең өйдә пешкән ипи белән шия җымын ягып сыйлаганы. Аның үсеп җитеп беренче сыйныфка барганын да сизми калдык. Мәктәпкә ул зур Ширклей авылында керде. Анда аны балалар да, укытучы апа-абылар да бик ярата иделәр. Ул һәр компанияның үзәгендә булып, аеруча футбол һәм хоккей секцияларына яратып йөрде. Ярыйсы гына укып, 9 сыйныфтан соң Сызрань шәһәренең политехнический техникумына укырга керде. Авто, механик һөнәрен үзләштереп, 2012 елны туган көнендә без аны армия сафларына озаттык. Хәрби хезмәтен ракетчиклар гаскәрләрендә Әстерхан шәһәрендә үтәп кайтты. Әти-әнисенә армиядан күп тапкыр рәхмәт хатлары килде. Бу барысы да минем күз алдымда. Ул бит минем иң яраткан племяннигым. Шуңа да присягасына да бардык дип яза Алиса апа. Һәр вакыт ул да безне яратып яшәде. Хусаин абысыннан гел киңәшләр алып, һәр адымы белән бүлешеп торды. 2013 елны ул армиядан кайтты. Башлап Самарада, аннары Мәскәүгә эшләргә китте. 2018 елны үзенең мәхәббәтен Рамилёшканы очратты һәм 19 декабрь көнне үзләренең гаиләләрен кырдылар. Гомумән, аның тормышында нинди генә зур вакыйга булса да, барысы да туган көнендә була. Аллаһ Тәгалә шулай туры китерә торгандыр аны. 22 декабрь көнне бик матур туй уйнадык. Зур туйда бар дуслар, туганнар җыелган иде. Бүген аларның гаилә коруларына да 3 ел тулды. 2020 елның 30 июнендә сөекле балалары, татлы чәчкәләре, кызлары Ләйсәнчик туды. Баласына бары 1 яшь ярым булуына карамастан, ул әтисен бар җиһан итеп күреп бик ярата. Бүгенге көндә алар гаиләсе белән Пенза шәһәрендә яшиләр. Балакайыбыз, яраткан энебез. Ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Бәхет, шатлык, саулык, исәнлек телибез. 30 яшь ул иң татлы гомер мизгеле. Алга таба күп максатлар, хыяллар бар. Аларны тормышка ашырыр өчен көч тә, хәл дә, дәрт тә җитәрлек. Уңышлар синең бар эшеңдә дә җитәкләп барсыннар. Ярат һәм яратылда. Әти-әниеңне, безне, якыннарыңны алда да шулай хөрмәтләп яшәсә идең. Без сине барыбыз да бик яратабыз, улым. 30 тула, ышанмаслык, каяра вакыт узган. Шын ир-ат булып балабыз бүгенге көндә тулган. Татлы алмам, күзем нуры, карт көндә таянышым. Мин әниең өчен балам, улым син ышанышым. Михрибанлы һәм шәфкатьле, мәрхәмәтле бул балам. Юбилеең белән котлап йөзеңнән үбеп калам. Сөеклемә теләкләрем, саулык, исәнлек бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Гаиләңдә татулык булсын, барак кыштай яшәгез. Бүгенгедәй яратышып яшеннәрдә яшнәгез. Бар гаиләбезнең кадерле, бик яраткан улы булдың. Балакаем, әле ярый 30 ел элек тудың. Кадерле Айса Илдарович, гаиләгезнең бар теләкләренә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.